Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırılarını devam ede. Haberler çıkarılışı bilen stüdyoda min Liliya Şaymiyeva. Bulgan vakıgalar turunda kıskaça. Tuğanyak Ratnaya Kraya agrofirmasında iri yona oşlu kiptürü kompleksi sofka bastırıldı. Hem işletip jiberildi. Mınday kompleksini kötörü için gadette yortu yıllap vakit gerek. Tuğanyakta ise bu işini 2 ay içinde başkarıp çıktılar. Tüven Tabın oğulundağı yona kiptürü kompleksini açuda bizning ijat türkümüde katnaştı. Zlata oşluk kiptürü kompleksi Rossiyada ile 2 güne iyiydi. Bizde 3-sü tüzüldü. O Kirov ülkesindeki Agroprom Texnika zavodunda proyektlana hem şunda oğ yetiştirildi. Sofka bastıruşçular da şuşu cemiyet işçileri. Yona kompleks saatine 50 tonna oşluk işkertip çıkarırga seletli. Зерносушильный комплексны бүгін запускай етеміз. Бұл проект енді бізге общий семенной линия білен бірге 150 миллионға түсті. Іш бик қысқа вақытта ішленді, бик сифатлы ішленді. Мұның үстінде контрольда өзімізде тұрдық, андан тышында подрядный организациялар. Бұл енді импортозамещение нейінде ішленді программасында. Мұнда енді біздің бүтіннәй өзіміздің российский бүтін оборудование, бүтін датчик тұра. Мұнда шетелінің бірей бірсі де жоқ. Kiptürü kompleksi indi bugünük oşluk kabul iterge əzir. Tizden Urluq zavodunda işletip qararga niyetliler. Kıymetli proyekt 3-4 yıl içinde özün oklarga tiyiş. ЛКГ партнерлар по строительству Агропромтехника деген организация город Киров. Алар инде предложили бизге конкурентный тендер үткәрдек. И тендерда алар инде конкурентные условиялар предложили. Тем самым біз согласились это поставить. Гарантиялар на основании гарантий. Әлеге яңа киптерү комплексының кирү-чыгу юллары, баскычлары таләпләргә туры китерелеп, мөмкин кадәр уңайлырак итеп проектланган. Комплекска видеокамералар урнаштырыла. Оператор бүтән нәрсәне шулар аша күзәтеп, рация аша хәбәр биреп утырачак. Заманча җиһазлар белән эшләү өчен операторларны булган кадрлар базасыннан сайларга исәплиләр. Будайга беренчел чистарту үткәрер өчен МУЗ-16 һава рәшәткә сепараторы урнаштырылган. Киптерү комплексының иң югары ноктасы 21 метрны тәшкил итә. Без әлеге яңа конструкцияның иң югары ноктасында җирдән 21 метр биеклектә торабыз һәм биредән шушы җирлеккә искиткеч гүзәл күренеш ачыла. Объектны ачу тантанасында Шоллы икмәге акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рафаэль Юнусов, Агропромтехника җәмгыяте җитәкчелеге дә катнашты. Вообще для нас честь на сегодняшний день здесь присутствовать и вообще участвовать в таких крупных проектах для таких крупных производителей, как Челны хлеб. Потому что мы с ними, говорю, сотрудничаем уже не первый год, и они на нас остановили свой выбор, и мы строим КЗС. Также у нас планируется на будущее, на осень, скорее всего, система хранения, проектирование этой системы хранения, и, скорее всего, сборка силосов уже в зиму пойдет. Бүген агрофирма районда беренчеләрдән булып урып җыю эшләренә кереште. Нәкъ менә яңа уңыш алу сезонына туры китерелеп 2 ай эчендә күтәрелгән комплекс хуҗалык эшчәнлеген күпкә җиңеләйтер һәм алга җибәрер дигән ышаныч бар. Ләйсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Müslüm Televizyonisi. Жерлегебездә 4нче мәчет төзелеп килә. Тиздән кооператив урамында күпер башында софка басачак мәчеткә игелекле җанлы райондашларыбыз булдыра алганча ярдәм күрсәтә. Ташчылар Аллах йортының диварларын күтәреп, түбәсен ябып бетерделәр инде. Эшкә эшләр генә калып килә. Осталар мәчеттә җылы идәндә җәйгәннәр. Бүген биредә тәрәзә ишекләрдә куелган. Аллаһның рәхмәте белән беренче ташны нигез ташын салган идек. Менә инде хәзерге моментта без әлхәмдүлилләh стеналарын да күтәрдек, түшәмен дә яптык. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән хәзер тәрәзәләре дә булды, ишекләре дә булды. Һәм хәзерге дәврдә әкрен генә менә бу идән эшләрен башкарабыз. Мәчет төзелеше барган урында бер ара мәдрәсәдә эшләгән иде. Әби бабайлар бу урынны чиста, соф урын дип әйтә. Бу мәчет безгә бик кирәк инде. Кооператив эшендә тора торган кешеләргә инде бигрәк тә халыклар мәчеткә бик тартылып йөриләр. Әлхәмдүлилләh. Юлчылар эшендә, юлда барган кешеләргә дә бик кирәк инде бу мәчет. Әлбәттә ки төзелеш, һәм бигрәк тә мәчет төзелеше бу хәерле һәм мәнфәгатьле, әҗер саваплы булган эшләрнең берсе. Инде Аллага шөкер күп безнең халкыбыз ярдәм итәргә тырыша, һәм шуның өчен инде үзебез дә, үземнең исебездә булсынмы, яки туганнар, яки арвахлар исеменнән булсын, әлбәттә ки без менә шушы мәчет йортына инде безнең киләчәгебезгә
өлеш кертә алабыз. Инде үзегезнең өлешләрен кертергә тырышыгыз, малларыгызны сарыф итәргә тырышык. Дөрестән дә инде бу мәчет эшләгәнчә хәтле, хезмәт иткәнчә хәтле, инде үзегезгә дә үзләреннән соң инде әҗер савапларын килеп торыр. Һәм инде Аллаһ Тәала насыйп әйләсен. Районыбызның дидән хилләре төзелештә ярдәм иткән кешеләргә хәйрия эшләргә рәхмәт белдерә. Мөслимебез өстендә моңлы азан тавышлары һәр вакыт яңгырасын иде. Пәйгамбәребез дә бит: кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет төзетсә, Аллаһ ул кешегә җәннәттә йорт төзер дигән. Саваплы гамәлләребез дәвамлы булсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Уңайлы шәһәр мөхите формалаштыру дәүләт программасы нигезендә республикада күп кенә ишегаллары, парклар төзекләндерелде. Әлеге программа буенча Мөслимнең яшьлек стадионында да эшләр башкарыла. Стадионда велосипедчылар өчен махсус мәйданчык төзиләр. Моның өчен Казаннан унлап эшчедән торган бригада 3 дәнә техника җәлеп ителгән. Мәйдан 380 квадрат метрны били. Мы строим здесь объект, называется это памп-трек. Это конструкция спортивная для, в принципе, взрослых велосипедистов и детей. Приехали из Казани, фирма «Белогорье». Площадь общего объекта получается порядка 390 квадратных метров. Интересная вещь для молодых, тем более для Муслимова очень интересная вещь. Я вижу, в Муслимово люди занимаются спортом. Мы находимся в данном случае на стадионе, люди приходят и вечером бегают, и девушки, молодые люди, и ребята в футбол играют. Так что очень рад, что такой объект появится в Муслимово. Моннан тыш стадионда башка төрле объектлар да булыр дип планлаштырыла. Алар кулланышка киләсе елны тапшырылачак. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район үзәгендә юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмау буенча төрле чаралар күрелә. Шушы көннәрдә Мөслимнең кайбер урамнарында өстәмә белгеләр һәм ясалма калкулыклар пәйда булды. Күптән түгел Банк урамының район хакимияте бинасы тирәсендә 2, Тукай урамында 2, Вахитов урамында 1, Искәндәров урамының Хурай паркы янында 1 калкулык барлыкка килде. Шулай ук Мөслим гимназиясе артындагы ясалма калкулык та яңартылды. Эшләрне Йоршолының автострой җәмгыяте бригадасы башкарды. Әлеге ясалма калкулыклар гос таләпләренә туры китереп эшләнелә һәм шушындый бер калкулык ясау өчен 3-4 тонна асфальт кирәк. Асфальтның температурасы 130-140 градус. Барлыгы район үзәгендә 22 юл билгесе урнаштырылды. Шуның 4-се аккумуляторлы, ягъни утлары яна торган. Аларда сок булыгыз, балалар дип язылган. Ясалма калкулыклар янына 14 юл билгесе һәм җәяүлеләр өчен юл киселешенә 4 билге куелды дип хәбәр итәләр Мөслим авыл җирлеге башкарма комитетыннан. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Быелгы җәй җылы көннәре белән сөендерә. Май-июнь айларындагы салкыннардан соң җылы тансык булса да, үтә дә кызу һава югары кан басымы белән интегүчеләргә авырлык тудыра. Һава температурасы соңгы атналарда көндезен 30 градус исселектән төшмәде. Исседә төрле хроник чирләр кискенләшергә мөмкин. Бигрәк тә йөрәк кан тамыры системасы авырулары булган кешеләргә саклану мөһим. Күләгәдә булырга тырышасың, күпчелек. Су эчәсең, күләгәдә буласың. Ну, иссек көн кирәк, җәй көне иссек көн булмаса, бер дә үсми. Әйбер ниләр, яшелчәсе, бәрәңгесе, бер дә. Иссек көн кирәк, сокларга кирәк. Шул. Мин иссек көннәрне бик җаратам, иссене җаратам, загырак булсын әле. Сентябрьгә хәтле шулай җылы, кызу булсын әле. Миңа нык рәхәт. Соклану дигәндә су эчәбез инде, чәй эчәбез, кайнар чәй эчәбез. Карлыган яфраклары белән, җиләкләр белән. Аномальный жара булган чакта, анда в первую очередь су күбрәк эчәргә кирәк инде. Кызутамнаха җиләк вакыты, күп кеше җиләкләрдә и җиләктә тоже кеше көннәрнең, допустим, атеросклероз сосудов брахицефальных артерий, аларга бик тә сакланырга кирәк в том плане, что иелеп эшләргә ярамый, потому что закупорка сосудов була, может инсульт китереп чыгара может. Кояш астында узак булганнан соң башыгыз әйләнә, күңелегез булгана, йөрәгегез ешрак тибә башлый икән, бу кояш сугуның беренче билгеләре. Хәлегез кискенләшсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итегез. Эсседә туклануга да игътибарлы булыгыз. Гомумән, кызуда азрак ашау яхшырак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең Акыйлгасы пляжында су коену тыела дигән аншлаглар урнаштырылды. Кисәтү элмә токталарын Татарстан Республикасы гигиена һәм эпидемиология үзәге федераль бюджет сәламәтлек саклау учреждениесенең Йоршоллы филиалы үткәргән тикшерүдән соң куелды.
Ыксуын лаборатория шартларында тикшерүү оңай нәтижелер бермәгән. Халыкның иминлеген тәэмин итү максатыннан Мөслим пляжында су кыйынуны тыю турында аншлаглар урнаштырылды. Матрос егетләр дә пляжда кизү тора. Быйыл инде Мөслим пляжында yüzү тыйыла дигән билгеләр куелды. Менә кешеләр килер загородтәгә, аларны без рәхәтләнеп кертәбез инде. Монда гына ятып, не загородчылар була, ләкин не саклыйбыз пляжны су керүдән үзләренең сәламәтлеге өчен. Тыйылган урында су керүчеләргә штраф салына. Пляжда су сыйфатына производство контроле алга таба да дәвам итәчәк. Кайберәүләр пляжда гына су керергә ярамый дип уйлый. Гомумән, Акыйлгасында халык яратып су кыйна торган Бакшай күлендә, Караярда, башка урыннарда да су кыйну тыела. Biz to'g'risi jay kunida butunisida suv kirasi kerak, qiziq hozir vaqt isi. Lekin endi bizning mana hukumat tomonidan qo'yilgan, kiruv tiyilgan, bizda Müslimdagina tugul, butun rayonlarda da qo'yildi. Suvning endi probasi bizning olinashaq üstəmə, ham endi suvning чисталыгы yaraqlı bo'lsa, bizning tiyullar soldırılacaq, su kiruv mümkünlüğü tudurulacaq da. Ыксуының лаборатор анализы гомуми суның сыйфатын күрсәтә. Санкцияланмаган урыннарда махсус су кыйыну урыны булмаган җирләрдә су керүчеләр байтак. Алкоголь эчемлекләр кулланып суга керүчеләр дә күренә. Кеше үзенең гомеренә битараф булмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 3 яшькә кадәрге балаларга смартфон, планшет һәм ноутбуклардан бөтенләй файдаланырга киңәш ителми. Бу хакта район педиатрлары чаң суга. Гаджетлар баланың сәламәтлегендә тойпылышлар тудыра ди табиблар. Баланың күз күреме начарая, психоэмоциональ үсеш тоткарлана. Гаиләдә һәрбер кеше үз гаджеты белән утырса, ул баланың, бәләкәй баланың туктата миңнең развитиесен. Менә русчалашта да әйтәм. Подросткларның холкын үзгәртә, туктата, белгәннәрен югалталар. Аннары андагы мультфильмнарында карасак, үзебездә күрәбез бит инде. Реальный дөньядан югала бала. Балаларга гаджетлардан бөтенләй файдаланырга киңәш ителми. Бу экранда бер яктырып, бер караңланып китүче вак сурәтләрнең баланың күзе формалашуы бозуы белән бәйле. Моннан тыш алар әле өлгереп җитмәгән нерв системасына да тискәре йогынты ясый. Занимация иткәндән, телефонда карагандан соң обязательно туктап, бала уйнап, ял итеп, күзне ял иттерергә тиеш. Һәрбер эш түгел, йөгерсәң аяк арый, күз белән эшләсәң күз арый. Бүгенге көндә бик күп беренче класска барган балаларда уже бар, элек мәктәп возрастында гына. Хәзер тугастан ук телефон биреп уйнаткас, артты билсәр. Без бәләкәй чагында бернинди дә телефоннар, гаджетлар юк иде бит инде. Безнең шуның эчендә инде күзләребез бик сәламәт булгандыр. Хәзер инде күрәбез менә урамда инде кичкенә генә балалар күзлек киеп йөриләр. Инде балалар бакчасында да инде уже күзлек кияләр. Шуңа инде бу инде бигрәк тә инде әтиләрнең гаебе дип уйлыйм. Аларга инде телефоннарны бирмәскә биргән чиракта да инде аның инде ничәдер минут икәнен исәптә тотарга кирәк. Көн дәвамында гаджет карап утырган бала чын аралашуның нәрсә икәнен оныта һәм баланың эмоциональ бәйләнеше бозыла. Сабый чакта балаларга дөньяны мөстәкыйль рәвештә өйрәнү, тотып карау, исен тәмен тату мөһим. Бала гомеренең беренче 3 елы үсеш өчен, бигрәк тә сөйләм өчен бик мөһим булуын әти-әниләр онытмасыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Истәлекләр эссез югалырга тиеш түгел ди Шакир Вилданов. Хәрбиләргә хас төзгәүдә мәхәббәт буйсын, лошындай караш үзендә. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләрмәле. Шакир абый оста ташчы, агач белән эшләү остасы, тимерчедә. Үз куллары белән җиткерелгән 2 катлы йортта тормыш иптәше Зөлфия белән бәхетле гомер кичерә алар. Алар турында толырак алдагы сюжетта. Вилдановларның гаилә музее да бар. Яңа йорт җиткергәнче дип салынган йортның бер бүлмәсендә урын алган тарихи әйберләрне гаилә күз карасыдай саклый. Армияда служиткә армейский темада күпчелек. Анда булган экспонатларга барса да үзебезнең семьяныкы бик кыйммәтле әйберләре юк. Бүген көндә инде безнең кеше шуңа күчте булган җыярга итәргә. Әле таптам бу шулайтам бит. Эпи бабайлардан калган әйберләр инде. Монда иске телефоннар, керосин лампалары, шүлмәк, күмер үтүге, элекке кешер фотоаппараты, тукмак, игәү, шүкеш, граммофон, видеокассеталар заманынан калган видеомагнитофон, иске телевизорлар бар. Тәҗим Шакир инде электән үк менә ул бик күп шундый әйберләр җыя торган, аның инде гадәтендә булган инде ул. Ана безнең хатлар саклануда инде башка бик күп әйберләр саклаган без аны ни өчендер инде. Азан армейский системасында армейский инде ул үзенең йөргән юллар Советлар армиясында хезмәт иткәннән, шул экспонатларыннан да
эмблемалар ул вакытта таптылар. Эткенкелерин медальлар инде сондуктан да тарата истендер. Бу балаларга аларга билип турга дишәр, билип үсәргә дишәр. Менә без яшь чакта инде шушы хатлар аша хәбәрләшәдек бит инде бер-беребез белән. Безнең инде теге аерылышып торган вакытларда яшь чакларда бик күп булды. Шуңа инде безнең менә монда 200дән артык хатлар җыелган. Шуларны һаман да саклыйбыз без. Менә ошо укулары бик кызык. Шундый кызык хәбәрләр язышканбыз. Музейда Вильдановларның әтиәниләренең көнкүрештә кулланган әйберләре урнаштырылган. Күп әйберләрне бүгенге яшь буын китаплардан укып, музейларда гына күреп белә. Әби-бабаларыбызның яшәү көнкүреше эзсез югалырга тиеш түгел. Истәлек буларак сондыкларда гына да ятарга тиеш түгел ди Вильдановлар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугат белән райондашларыбыз яратып таныша. Аеруча газета, журналларга өстенлек бирә мөслимлеләр. Үзәк китапханә хезмәткәрләре үз укучылары белән лаеклы төстә горурлана ала. Үзәк китапханәдә китаплар белән генә түгел, вакытлы матбугат белән дә танышырга була. Газета, журналларны һәркемдә өенә алдыра алмаска мөмкин. Өлкән буын өчен китапханәгә бару аралашу чарасы да. Ирек мәйданы, Шәһри Казан газеталары, Мәдәни җомга газеталарын яратып укыйм. Андагы материалларны, андагы хикәяләрне, андагы шигырьләрне бигрәк тә яратып укыйм. Сөембикә журналын яратам. Һәм шулай ук сәхнә журналларын, һәм аларның килгәнен көтеп торам. Бигрәк тә үзебезнең авыл утлары газетасын ул атнага 2 тапкыр килә. Газета, журналларны китапханәдә өйдә бирәләр. Арада сырау зур булганнары, аеруча яратып укылганнары да аз түгел. Мөслим үзәк китапханәсе бүгенге көндә 21 газет һәм 23 журнал яздырып ала. Безнең укучыларыбыз аларны бик яратып укый. Алар өчен әлеге журналларны без өйгә дә биреп җибәрәбез. Шулай ук безнең үзәк китапханәдә уку мөмкинлеге дә тудырылган. Иң яратылып укылган журналлардан безнең Сөембикә, Казан утлары, безнең Мираж журналлары. Аларны инде безнең өлкәннәребез бик яраталар. Яшьләребез Шаян белән Ялкын журналын үз итәләр. Балалар китапханәсендә дә журналларга язылалар. Китапханәчеләр балаларга кызыклы язмаларны үзләре тәкъдим итә. Балалар бигрәк тә Сабантуй журналын бик яратып карыйлар. Анда юл йөрү кагыйдәләре турында да бар. Һәм Смешарик журналы белән танышып китәләр. Анда наклейкалар бар. Аларны ябыштыралар. Лабиринтларны яраталар. Менә Филины карыйлар алар, Шаянны карап утыралар. Яңа саны кайтты дип көмеш кыңгырауны күрсәтәбез үзебез. Я не особо так часто хожу в библиотеку, но забираю иногда тут книжки почитать иногда. Иногда здесь прям читаю. А что именно читаешь? Что нравится? Энциклопедии мне нравится читать. А журналы? Не особо нравятся мне журналы. Гомумән алганда гаджетлар популяр булган чорда вакытлы матбугатка кызыксыну кимемәүсе индерә. Мөслимне киләчәктә дә укырга яратучы районнар арасында күрергә язсын. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Хөрмәтле телевизор караучылар, реклама блогыннан соң сез сабак булсын тапшыруын карый аласыз. Мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашып торам киләсе очрашуларга кадәр.